конкурслар керек. Шынлап та ауылларда менә кыюлык җыймыйынча менә җырларга үзе моңлы кеше булса да, матур итеп җырласа да, борынгы җырларны тыңлап үсеп җырлаган кешеләр өчен бик кирәкле конкурс дип уйлыйм. Монда яшь буенча да категория юк икән. Менә мин шунысына бик сөендем. Хәзер бит инде конкурслар то 35 яшькә, 40 яшькә хәтле генә, безгә менә 48 яшь бит инде мөмкинлек бик бар. Менә шундый кыюлык чынлап та килә улгайган саен. Кыюлыкны күбрәк җыя башлайсың, сәхнәгә күбрәк чыгасы килә, халык арасына чыгасы килеп китә. Менә шундый конкурслар бик мөһим. Мин үзем Фәрида Кудашеваны бик яратам, бәлки чактан ук тыңлап үстем бит инде, әниләрдә, әниләрбез дә барысы да аны бик яратып тыңлайдык, аның халык җырларын, бик матур җырларын. Шуларның берсен мин монда алып килдем инде, Зәңгәр күзләр дигән татар халык җыры инде. Ул җырны 60-нчы елларда яздырган булган икән, записи бар инде. Шуннан 40 яшында җырлаган. Мин дә шуны җырлыйсы килеп китте инде, өйрәнергә тырыштым бу җырны. Бик озак кына өйрәндем, бик матур җыр булгач, күңелемә нык хуш килде. Шуннан менә шушы җырны алып киләм дип килдем.